татар булып яралганбыз. Шешилгәнбез, сибилгәнбез, таралганбыз. Нинди кытга, ни илләрдә яшәсәк тә, телне саклап милләт булып калалганбыз. Хурланганбыз, талалганбыз әллә ничә. Һәр тарафтан усал тарих җиле исә. Аллаһ шаһид, аягүрә һаман татар. Тик иелгән башны гына кылыч кисә. Бердән булсак, усал җилләр безгә тимәс. Кемдер килеп милләтеңне сакла димәс. Анан карынында сиңа ингән тел ул. Эй, татарым, үз телеңне сөйеп сөйләш. Кемдер мәҗлес җыелышларда сүзен таба, бетәбез дип мөнбәрләрдән сүрән сала. Җыелыш беткәч, башка телдә сайрый башлый. Шулмы инде милләтпәрвәр, уйлап кара. Эй, мактана, минем диеп улым, кызым 6-7 башка милләт телен белә. Акылың булса сорау бир үзеңә көндә. Сөйләшә беләм алар туган телдә. Һәр бер мөшкин шөкер димен мин үземә. Балаларым, оныкларым телне белә. Ата-баба васиятенә тугры алар. Ләкин никтер тыныч түгел күңел генә. Көн тынышлап мал җыябыз, акча дибез, яхшы булыр балаларга калса дибез. Иң зур байлык ана теле. Аңламыйбыз. Хайван белән бер үк акыл сандамы без? Бездән соңра яшьләр шуны аңларлармы? Борынгыдан мирас телне санларлармы? Үз телендә сөйләшкәннән ках-ках көлеп, маңкортлыкны дөрес юл дип сайларлармы? Ни нәрсә ул иң бәһасыз байлык бүген? Акыл белән уйлаганың бармы синең? Мәгънә булсын дисәң җирдә яшәүеңнән, үз балаңа мирас итеп калдыр телең. Шәп. Әфәрин, искиткеч шигырь, минем хәтта күзләремә яшьләр дә килде. Бик матур сүзләр бар, иелгән башны кылыч кисмәс дигән. Әйе. Әфәрин, Шәмси.